إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل ولا شبيه ولا ضد ولا ند له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه من بعثه الله رحمة للعالمين هاد ومباشر ونذيرا بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا خير ما جزى نبي من أنبيائه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. قال الله في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. Ғаламнарны юктан бары түшер, яратушы Раббыбыз Аллах Субхану Тааля барша хамда сәнәләребез, барша мактауларыбыз ирешсен. Сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга күңел төрләребездән шытып чыккан барша салават шәрифләребез булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, ислам диненең асылы ул адаб, ахлак. Ахлагы күркәм булган мусульман кешесе башкалар алдында үзенең матур мугамәләсе белән хөрмәт хисләре генә уята. Башкача булган очракта ул башка кешеләрне дә үзеннән читкә итәрә. Кызганычка каршы мусульман кешесе әдәпсез, ахлаксыз булса, ислам динендә булмаган кешеләрнең динебез хакында яхшы булмаган фикерләр тууына сәбәпче була. Әйе, мусульман кешесе һәр яклап камил була алмый, әмма динебез пак, камил, кимчелексез. Һәр кем шуны аңласа иде. Шулай да мөмин мусульман кешесенә ислам диненең бер улуг вәкиле булып яшау бәхете насып булган икән, ул үзенең әйләнә-тирәдәгеләргә мөнәсәбәте белән ислам диненең күркәмлеген, сафлыгын күрсәтә алырга тиеш. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хакыйкатьтә мин холыкларны күркәм итәр өчен җибәрелдем дип әйткән. Бу сүзләр безнең өчен зур әһәмияткә ия булырга тиеш. Чөнки Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям күркәм холыклы кешене мөминнәрнең хәерлесе дип атаган. Бу сүзләргә дәлил булып әлеге хадис тора. Ибн Умар радиллаһу анһу булай дип әйткән: Бер юлы мин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янында булганда, аның янына ансарлардан булган бер кеше килде һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны сәламләп: "Я Расулаллах, мөминнәрнең иң хәерлесе кем?" дип сорады. Аллаһның Расулы саллаллаху алейхи ва саллям халкы күркәм булганы дип әйтте. Сүздә юк, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ахлак үрнәге, кимчелекләрдән пак булган гаҗәеп кеше иде. Аллаһ Субхану ва Тааля Куръан-ы Кәримдә Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллям хакында: "Ва иннака ла'ала хулуқин азим", һәм син һич шиксез югары ахлак иясе дип әйтте. Үзе югары ахлак иясе булган Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям безгә халкыбызны күркәм итү, әдәп ахлаклы булуының мөһимлеген гел әйтеп торган. Расулуллаһ саллаллаху алейхи ва саллямның дөрестлектә аш сиркәсе балны бозган кебек,
нашар сыйфатлар да гамәлләрне боза дигән хадисендә безгә уйланыр өчен җирлек бар. Кызганычка каршы булган хата кимчелекләребез безнең гамәлләрне бер дә бизәми. Бүген киң таралган гайбәт сөйләү, сүз йөртү, бер-бирләреннән көнләшү сәбәпле кешеләр арасында үзара аңлашылмаучанлык, хәтта күралмау хисләр барлыкка килүен күрәбез, күзәтәбез. Бу гамәлләр мусульманнар арасында да киң таралган булу аеруча да күңелне төшерә. Әдәп әхлак булмаганга күрә бер-бирләребезне хөрмәт итү, улларны олы, кешеләрне кеше итеп карый алмау очраклары да күп. Бу олы бер кимчелектер. Улы кимчелекләребезнең берсе бер-бирләребез хакында яхшы фикердә булырга теләмәү, бераз хатабыз булса, аны улы итеп күрү, күпертү, кардәшебез хакында начар уйда булу. Бу гамәлнең гаип эш булу хакында Кур'анда булай диелгән: «Я әйюһәлләзина аману иҗтәнибу кәсиран миназ-занни инна бa'да-занни исм ва ла таҗассасу ва ла яғтаб бa'дукум бa'да». Ей иман китерүчеләр, фаразларның бик күбеннән сак булыгыз, чөнки һич шиксез кайбер фаразлар гунах. Яна бер-берегездән гаип изләмәгез, берәүләрегез икенчеләрегезнең гаибәтен сатмасын. Моннан тыш, халкы начар булучы кешенең үзенә күп авырлык китерүен исәпкә алырга кирәк. Абу Хурайрадан тапшырылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям халкы начар булучы кеше үз-үзен газапка тарткан дип әйткән. Ничек була икән соң бу? Диярбез. Әйтик, халкы начар булучы кеше кемгә дә булса ачуланып йөреп, бурчыга төшә, күңел тынычлыгын югалта. Шул сәбәпле саулыгына зыян сала. Юкка гына бәхетнең күңел тынычлыгы дигән мөһим төшенчәдә булуын әйтмиләр. Халкы күркәм булган кеше Расулыбызның иң көчле кеше, ачуы чыкканда үзен тыя белүче кеше ул дигән хадисен истә тотып, башкаларны гафу итә, тормыштагы төрле хәлләрне зурга җибәрмичә үткәрә белә. Мондый кешеләр аз, әмма алар зур ихтирамга һәм саклануга лайык. Мөхтәрәм кардәшләрем, динебездә һәр нәрсәгә җавап бар. Бер кашан да күңелебезне төшермик. Безнең улылар белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип әйтә торган иделәр. Бу чиракта кимчелекләребез булу гаип түгел, аларны күрергә теләмәү, танымау гаип дияргә кирәк. Кешенең үз гаибын таный, күрә алуы, аларны төзәтергә теләве, алар өчен бурчылуы бик мөһим адым булып тора. Динебез исламга мураҗагат итсәк, Кур'ан уку, һәр даим Аллаһны искә алу, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга салаватлар әйтү һәм күркәм ахлаклы кешеләр белән аралашу безгә бу эштә ярдәм итәчәк иншалла. Һәм әлбәттә Раббыбызның Расулы өйрәткән күркәм дуганы истән чыгармыйк. Ул дуга булай яңгырый: Аллаһумма ахсанта халқи фа ахсин хулқи. Ягъни, я Аллаһ, сүрәтемне күркәм кылган кебек, хылкымны да күркәм әйлә. Я Раббым, һәр беребезне дә үзенең пәйгамбәрен саллаллаһу алейхи ва салламның хәерле хылкы белән кылыкландырсан, әдәп әхлак бирсән иде. Бу дөньяда хакыйкый мөмин мусульманнар булып, киләчәктә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бергәләшеп, мәҗлистәш булып, җәннәтләрендә күрешүләребезне насип иншаллаһ.
Фузаил бин Гаяз, әгәр дә минем кабул була торган бер дугам барлыгын белсәм, мин җитәкче өчен дуга кылыр идем дип әйткән. Я Раббым, җумһуриятыбыз өчен иминлек, тынычлык, бәрәкәт, муллык һәм киләчәктә дә рәисебез Рустам Нургали улының саулык, сәламәтлектә, иминлектә, күңел тынычлыгы белән хезмәт итүен, халкыбызның бәрәкәттә, җитеш, мул тормышта бәхетле булып яшәүләрен, туган телебез, милләтебез өчен үсеш, камиллашу һәм аның киләчәк буыннарга кадерле ядкар итеп тапшырылуын, милләтебезнең, телебезнең узын гомерле имин булуын насыйп ит. أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم آدم على دولتنا خيرها وهناءها وتقدمها ورفعتها ورخاءها وازدهارها وانشر السعادة بين أهلها أنت ربها ووليها. اللهم وفق رئيس الجمهورية سيد الرئيس رستم بن نورغالي وآدم عليه موفور الصحة والعافية واجعله يا ربنا في حفظك وعنايتك. اللهم ارحم كل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الذين انتقلوا إلى رضوانك وادخلهم بفضلك فسيح جناتك. اللهم إنا نسألك الجنة لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقيموا الصلاة.